халық арасында йөри бит, Корея театры, моңлы театр деген, жырлы театр деген сөз. Ренат Хасановичтың, біздің режиссерның көптеннен бір хыялы бар инде, өзіміздің актерлардан, өзіміздің артистлардан шундай бір фольклорный инструментальный ансамбль төзіп жіберге. Һәм шулай туры келді, әлеге спектакльға ул бик матурга кіріп бара. Әйтергә кирәк, артистлар үзләре уен коралларында уйнамыйлар һәм уйный белмиләр иде. Тик шул моң дигән әйбер, аларның музыкаллыгы ташып тора үзләреннән, ритм ягыннан да, моң ягыннан да алар бик тиз эләктереп, салар белән уен коралларында уйнарга өйрәнеп, шундыйрак менә хәзер кичкенә генә ансамбль буларак функционировать итәбез. Әлеге спектакльдә безнең гомумән татар халкына хас булган уен кораллары булачак инде. Ул да булса баян, гармон, думбра, курайлар булачак бездә, һәм скрипка була ала бирсә, һәм бәрмә уен кораллары ул да булса бубен, колокольчиклар, треугольниклар, кошыклар, дәфләр була ия. Әйтеп китерә кирәк, билгеләп, артистларның үзләренең телекләре бик зур иде. Теге аларның берсендә әйдә өйрән инде, әйдә килеп чыкмый, әйдә репетиция килеп дип умалай итеп йөрмәдем. Алар үзләре теләк белдереп, әйдә өйрәнәбез, әйдә менә монда ничегрәк уйныйсың, монда ничегрәк эшлисең дип. Дөресен әйтергә кирәк, көндә җыелдык, көндә репетициялар ясадык. Тик минемчә бу бик тиз аралыкта biz алар белән ниндидер бер уже музыкаль нәтиҗәгә җитеп киләбез. Әлеге спектакльдә күпләребез белгән, тик гади тел белән әйткәндә, халык телендә шундый сүз бар бит, тапталмаган дигән. Тапталмаган матур татар халык көйләрен ишетеп булачак. Бу инде әлбәттә композитор Эльмира Галимованың тырышлыгы, ул безгә шундый материал җыеп бирде. Һәм неповторимое звучание. Әлбәттә бу ансамбль Алла бирсә яшәячәк, ишәячәк. Шундыйрак теләк бар безнең. Һәм инде үзебезнең Корея театрында күрә аласыз әлеге ансамбльне. Бәлки кешеләр халәтендә дә алар чыгыш ясарбыз.